Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда форсат тапшыруы. Бүген бездә оста куллы Зибәрҗәт Дәүләт шуны кунакта. Зибәрҗәт апа, исәнмесез? Хәерле көн, Гөлия, исәнмесез? Зибәрҗәт апа, сезне оста куллы дию очраклы түгел, чөнки сез бәйлисез, тегәсез, шигәсез. Барлык шигырьләрегезне дә сона бетерә алдыммы әле? Биткәндер. Атлас тасмалар белән дә эшлим әле. Канзаши дигән нәрсә ансы. Менә әлеге күргәзмәдә монсы сезнең сәйләннән ясалган кул эшләнмәләрегез. Беләзекләр, муенсалар. Шулай бит? Әйе. Муенсаларның да, беләзекләрнең дә нинди генә төре юк. Һәрберсе үзенчәлекле, зәвыклы итеп эшләнгән. Тырышабыз инде, эшләгәч матур булсын дибез бит. Үзеңә кияргә дә, бүләккә бирергә дә матур булса әйбәт бит. Менә әлеге кул эшләрен эшләргә каян, ничек теләк уянды? Бисер белән эшләргә мин күптән хыяллана идем. Ничектер пенсиягә чыккач, ял итәргә дә йөри башладым. Бардым изгилеккә ял итәргә, иншаллах. Шунда мин әйтәм, кайтып китәсем килә, нишләргә микән? Автобус нинди автобус бар икән, автобус ала торган кызлардан. Нишләп диләр? Кайтасым килә, әйтәм. Беренче көн бит. Әйттеләр алар миңа, бар әнә Земфира янына төш дип. Земфира хезмәт өйрәтүче инструктор булды. Шуның янына төшкән идем, 21 көн, шуннан чыкмадым. Менә шунда өйрәндем, бик ошый. Гади генә сәйлән дисәк тә, нинди зәвыклы, бизәнү әйберләре, берсеннән берсе үзенчәлекле, берсеннан берсе матур. Карагыз әле. Менә мисал өчен менә монсын әймәгез. Күп вакыт кирәкме аларны эшләргә? Әз дип әйтмәс идем. Вагыш бит. Вагыш. Бер көндә генә бетми инде, кая бер көндә генә бетсен юк. Менә бу муен, булары беләзекләр. Беләзекләрне бер көндә эшләп бетерергә була инде. Нинди генә карап, кайсына карап. Һәрберсенең бит Аннары бит кәеф тә кирәк. Кәеф булганда тизрәк эшләнә. Төрле техникада эшләнгән әймәгез. Менә монсы, мисал өчен башкача инде. Башкача. Төрлесе инде. Аларның схемалары бар, шул схемадан карап инде. Бөтенесен баштан чыгарып булмый бит. Ана шул Земфира бирде инде миңа күп итеп схемалар. Син буларны эшләй аласың, буларны эшләй аласың дип. Әле эшләмәгәннәр дә бар, эшләнәселәр дә бар. Башка төрлеләр әйе. Булар инде муенсагына түгел, яка формасында киергә була инде. Кем ничек тели инде әйе, кем ничек тели. Әнә теге агы бирәк матур бит, ансы шыпшын якасымак. Әйе, монсы шыпшын якасымак, ялтыр килеп тора. Ясым да үземдә хозурланып алам инде бигрәк матур дип. Кешегә ничектер миңа ошый үземә. Бик матур. Димәк, без бүген сезнең белән сәйләннән нәрсә ясыйбыз? Менә шушындай беләзек урып карасак дигәнен булдырып чыгалсак. Бик яхшы, бик матур. Куеп карайык булган. Бик караганда. Матур бит. Бик матур. Эшне нәрсәдән башлыйбыз? Эшне инәгә җеп кертүдән башлыйбыз. Җепләрне мин кертеп килдем инде, чөнки бик озак мәтәшәм, күзләрне ошар бит хәзер. Тимә нинди төстә булса, шундый төстә җеп алабыз. Бу беләзек 2 инә белән эшләнә. Җеп саплаганнан соң менә шулай 2 инә белән. Аның башта шулай урталай бүлеп каптыргычын урнаштырып куябыз. Күзлек киләле, күзлексез булмый бит. Шундый кичкенә каптыргычлар бар аны. Шуларны урнаштырабыз башта. Аны шул вермәсен өчен төнәп куябыз, менә шулай итеп, 2 инәне бер юлга кертеп. Бер юлга кертмәйди. Алмаш тилмәш кертәбез. Бу 2 кат инәдән. 2 кат инәдән. Җептән 2 инә белән эшләнә. Кич утыру кебек инде бу безнең әймәгез. Кич утырабыздыр инде. Татар халкы кич утырганда, кич утырганда бөтен кеше кул эшләре белән кемдер бәйләгән, кемдер
Жын үрлеген, мегез? Әйе, жында үрлейм, үрлеген әлі әзірек жынлар бар, аларны үрлеп, носкилер, жын носкилер бейлейм ансында. Әлі жырлап та отырғаннары, мегез? Жырлайбыз мәлі. Әйдегі жырлайбыз? Бірге. Бірге. Теге еш вақытта бит романтика шәһәрдә. Шәһәргә китәсе килә. Хәзер олыгыш авылыга тарта бит. Шуңа күрә сагынып Ауыл турында жырлама. Ауыл турында шыңшып, яшьлек, әйе. Менә Илгиз Закировның бер җырын шыңшып берем инде мен өйдә чакта, шуны җырлап карасак килеп чыгар микән. Әйдегі жырлап карыйк әле. Сиңа кайттым, газиз туган җирем, сагындырды шишмә буйларың. Айырылып гомер кичерсәм дә, айрылмады синнән уйларым. Сиңа кайттым, газиз туган ягым, кырларыңа күңлем җилпенде. Нурга шумган җәйге үзәннәрең, бигрәк ямле, бигрәк сөйкемле. Нурга шумган җәйге үзәннәрең, бигрәк ямле, бигрәк сөйкемле. Менә шулайрак. Менә сез жырлагач, минем эшләр дә монда җайланып китте әле. Шулай да ул. Әйе. Бер күпле җитә, тавыш хәзер картайды. Яшь вакытта яшәгән, тавышта олыгая икән бит үзебезгә ярып. Әле улай бармаган, монда тәҗрибә генә арта. Тәҗрибәне арттыру өчен менә шул ишеттем дә мин Флюр Гайны Мөхәммәтовның Талый тәнке ансамбле турында шунда йөри башладым әле, алгайып беткәч кенә. 19 елның декабрь аеннан гына. Менә бүген репетициягә дә барасы бар әле. Бик яхшы. Өйдә утырга вакыт юк. Өйдә утырга вакыт юк. Вакыт вообще юк. Нишләргә белмичә аптырап утырган юк, Аллага шөкер. Булар сез Матур була бит. Әйе, үзегез өчен ясыйсызмы? Кызларыгыз өчен ясыйсызмы? Кызларга да, бүләккә дә бара инде. Ошаган кеше сатып алам дисә, сатып та җибәрәм. Дусларга, туганнарга, бүләккә. Кунакка барганда тотып барсаң матур бит. Мин яратам. Алган кеше дә ошатадыр дип уйлыйм. Менә без тапшыру башында әйткән идек, сез шигәсез, тегәсез, бәйлисез дибейме? Сәйләннән муенсалар, белезекләр ясыйсыз. Тагын нинди һөнәрне үзләштерергә хыялланасыз? Бармам ди. Ой, үзләштерер нәрсәләр күбәйә бүлие. Менә матур курчаклар бәйләр, аны бәйләргә өйрәнәсем килә. Аннары түбәтәй калфаклар тегеп, аларны бисер белән чигәргә өйрәнәсем килә. Менә алары Бик матур хыял. матур хыял. Ну, эшләп карарга исәп бар. Эшләрмендер шикелле тоела. Берәр заман, может, урамда очраганда үзем теккән калфак белән дә күрерсез. Алла билсә. Бәйләүне күптән бәйлисездер инде, әйме? Бәйләүне күптән. Күптән бәйләсәм дә, эшләгәндә бит эшләп булмый. Мин мәктәптә эшләдем, мәктәптә эшләгәндә үзегез беләсез анда. Шигеп бәйләп утырып булмый. Мәктәпнең эше булай күп бит аның. Менә пенсиягә чыкканнан соң инде ныклап кирштем. Шәлләр дә бәйлим, кофталар да бәйлим. Баштан аякка хәтле. Менә өстә үзем бәйләгән. Күлмәк дип әйтимме, туника дип әйтимме. Бик матур. Бу жилетне инде калган җипләрдән ясадым. Мотивын ясап, аннары җыштырып тиктем инде менә. Улы бит. Бик матур. Так. Сәбездә. Киеп карыйбыз. Кайсы кулан киябез. Әйдәс. Сугыта. Рәтеп. Менә санаулы минутларда беләзек әзердәймез. Матур бит. Сымайга киртеп кара инде. Рәхмәт сезгә. Нәзберек алар кигәндә дә нәзберек. Менә бар булдык. Бар булдык. Әйе. Бик матур. Бик күркәм. Монсын салмассың, үзең алып китәрсең. Рәхмәт. Бергә эшләгән истәлек булыр. Рәхмәт.
Бик күп вакыт та кирәк түгел, теләк кенә бер караганда инде. Теләк. Менә инде шәлләргә килгәндә, менә әлеге шәлләр дә сезнең үзегез Кул җимешләре, җимешләре. Аларга инде әлбәттә күбрәк вакыт кирәк булыр. Күбрәк кенә түгел, күп. О үзләре бәйли, тегә, шигә башларга теләүче төбәккәннәргә нинди киңәш бирергез? Иң беренче чиратта нәрсә, сабырлык кирәкме, теләк кирәкме? Башта теләк кирәк. Башта теләк кирәк, аннан соң сабырлык. Усидчивость, ничек улай икән ул? Өйрәнү, Өйрәнү, эләктереп алу. Эләктереп алу, Өйрәнергә теләүче булса, рәхим итсеннәр. Өйрәтергә була. Өйрәтергә була, Теләк булганда барсын да эшләргә була. Теләк кирәк, теләк. Зөбәрҗәт апа, менә карап торам да, менә бу инсаларга карап сокланмыйча мөмкин түгел, шулай бит? Үзем дә шулай. Ясап куям да, ул бит берәр чәчәктән ясала, чәчәген ясыйм да куеп карыйм. Аның төрле төсләре бар. Кайсын алсаң да шундый матур инде, ясап карыйм да үзем дә сокланам. Ялтыр килеп торалар. Күлмәккә ямь биреп торалар, Мин эшләдем икән буларны дип. Һәрберсе үзенчәлекле техника белән дә. Һәрберсенең үзенең схемасы бар инде, схема белән эшлим мин аларны. Бөтенесен башта калдырып булмый бит. Төсләрен инде андый төсле ясап карыйм, мондай төсле ясап карыйм. Мондайлар күбе инде алып та бетерделәр. Аклы кораллары бар иде. Менә монсы нинди? Монсы бирәк үзенчәлекле. Монсы исеме Клеопатра. Клеопатра схемасы. Ну, Клеопатраның төсе мондай түгел иде, мин үзем мондай итеп ясап карадым. Сары белән карада ясалган. Аннан соң кызганычка каршы алып киттеләр. Менә мондайлары да бар. Туган сеңлем килгән инде. Ул җыеп китте. Бүләк тә әйттем. Бөтенесе бүләк булмый дип сатып та алып китте. Монсы да үзенчәлекле муенса. Һәрбер күлмәккә үзенең төсен такса матур бит. Бик матур. Эшли башлагач эшләнә инде, башта өйрәнгәндә авыр шикелле була ул, конечно. Ул сыек та булмаска тиеш, каты да булмаска тиеш бит. Тыгыз да инде. Ничә техника менә монда сезнең, ничә техника кулланылган? Санаганыгыз бармы? Юк. Схема буенча эшлим дә эшлим. Һәрберсе Матур бит, һәрберсе аерым. Һәрберсе үзенчәлекле, менә булары да. Матур инде, теге төсне ясап карыйм да матур ошый, бу төсне ясап карыйм да матур ошый. Матур бит. Матур инде. Миңа ошый. Зөбәрҗәт апа, үзегезнең шөгылегезнең серләре белән уртаклашуыгыз өчен бик зур рәхмәт. Тапшыруыгызның герое булган өчен бик зур рәхмәт. Һәм сездән яңа шөгыльләр көтеп калабыз. Рәхмәт, чакыруыгызга рәхмәт. Чакырсагыз тагын килермен. Яңаларын өйрәнгәч. Әйтәм бит, түбәтәләр, калфаклар тегеп, аларны чигәргә өйрәнәсем килә. Шул вакытта матур чакырырсыз. Рәхмәт, чакырыбыз. Мин сезгә төшерәм, сез форсат тапшыруын карадыгыз. Бүген бездә кунакта оста куллы Зөбәрҗәт Дәүләтшина булды. Киләсе очрашуларга кадәр.